Есенмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина олғатыба қойбір темалар турында қысқаша. Йоршолда бақшашыларға автобуслар юрий башлаячак, шоулары нинди тукталышлардан ките олашаклар. Седапыт балаларның сауықтыру лагерінде капиталь ремонт дәвам ите. Бирдә нинди эшләр башкарылган һәм тагын нәрсәләр эшлисе кала. Беренче майданы Йоршолда бакчаларга автобуслар йөри башлаячак. Моның өчен 38 маршрут каралган. Бу хакта бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында сөйләштеләр. Шоуларның нинди тукталышлардан китә алулар турында тулырак калдагы минутларда сөйләрбез. Быел бакчаларга халыкны йөртүгә 2 компания җаваплы. Алар беренче майдан эшли башлаячак. Бакчаларга автобус белән 30 сентябрьгә кадәр йөреп булачак. Пассажирларны ташу 83 бакчачылык ширкәтенә 38 маршрут буенча оештырыла. Автостанция Студенческая, Красные Челны на Сарманском тракте, центр на проспекте Сюмбике, Мегастрой по улице Машиностроительная и 51-й комплекс, конечная остановка улица Шамиля Усманова. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, 2005 елдан шәһәр шоуларны йөртүгә спонсорлык итә. Бу максатларга ел саен бюджет акчалары бүлеп бирелә. Быел ул 25 миллион сум күләмендә билгеләнгән. Все это делаем и выделяем средства для людей, в интересах людей. У нас лишних денег нету. Бюджет исполняется очень и очень напряженно. Но тем не менее, еще раз говорю, тем не менее, мы на людях не экономим. Средства, Светлана Рафаэльевна, так, да, в полном объеме из нашего довольно скудного бюджета мы выделяем. Поэтому будьте добры эту работу соответствующим образом организовать. Калган пассажирлар өчен бәя 2 өлештән тора. Стоимость проезда и провоза багажа в черте города 46 рублей, плюс стоимость проезда и провоза багажа за пределами города, согласно уже тарифу. Барлык автобусларда карта һәм акча белән түләү өчен терминаллар белән җиһазландырылган дип билгеләде Руслан Вильданов. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Финиш сызыгында следопыт балаларны сауықтыру лагерінде капиталь ремонт дәвам итә. Эш барышы белән Россия Дәүләт Думасы депутаты Эльфия Кагогина, шулай ук аның республика һәм җирле дәрәҗәдәге хезмәттәшләре катнашында партия десанты танышты. Безнең төшерү төркеме нинди эшләр башкарылганын һәм тагын нәрсәләр эшлисе калганын ачыклады. Следопыт лагерінде капиталь ремонт республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән үткәрелә. Лагерь 1988 елда төзелгән. Монда күптән ремонт таләп ителгән. Узган елның җәендә конструкцияләрне демонтажлау башлана. Здесь ведь не только корпуса, здесь еще и коммуникации меняются, то есть то, что под землей находится. Да, это все у нас уже, то есть всю инженерию вы уже сделали? Да. Лагерь тулысынча яңарачак. Барлык 9 корпус, ашхана, медицина блогы, административ бина, КРЮ һәм КПП пункты капиталь ремонтланачак. Вся территория будет огорожена забором, если будет свой КПП стоять, тоже по требованиям безопасности обязательно. Июль айында лагерь балаларны кабул итә башлаячак. Бүгенге көндә йокы корпусларын ремонтлау 97%-ка әзер. Здание столовой на 90% готово. Подрядная организация уже приступила к благоустройству территории. Все коммуникации, все поменято, все готово к эксплуатации. Партия десанты барышында лагерьга капиталь ремонт эшләренең барышын шәхсән Россия Дәүләт Думасы депутаты Эльфия Кагогина һәм аның республика һәм җирле дәрәҗәдәге хезмәттәшләре бәяләде. Все стройки, реконструкция, новое строительство, капитальный ремонт, где задействован хотя бы один бюджетный рубль федеральный бюджетный уровень или региональный, все они под депутатский контроль, под парламентский контроль попадают. Поэтому сегодня мы вот в очередной раз на очередной стройке смотрим, как лагерь следопыт наконец-то приобретает красивое лицо. Ремонт бәясе 870 миллион сум дип бәяләнә. Яңартылган лагерь бер сменада 500-дән артык балаларны кабул итә алачак. Хочу сказать, что строители молодцы, и которые организаторы и архитекторы просто очень подошли душевно. И сегодня, если лагерь у нас в масштабах СУЛК принимал около 2000 детей, это сейчас вот на первом этапе, да, около 500, а дальше еще предполагается расширение, еще больше. Это все для здоровья наших детей. Следопыт республика үзәгенең 7-нче һәм иң эре лагере булачак. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар.
Вақытны кире бұрып, яңадан мектеп партасы артына отырға татар тілінен диктант язарға мұндай мөмкинлек янәдән бирелде. Теләге булганы һәркем татарча диктант акциясында катнаша алды. Быел 11 мәртәбә уздырылды һәм Габдулла Тукайның 140 еллыгына багышланды. Гали Акыш исемендәге лицей-интернат татар теленнән үз белемнәрен тикшерү мәйданчыкларының берсе булды. Барлык кабинетларда да татарча диктант яздылар. Кемдер беренче тапкыр катнаша, кемдер өчен бу инде үзенә күрә традицияга әверелгән. Бу акциядә беренче мәртәбә катнашам. Кызык. Мин үзем Яршалы шәһәренең татар теле кызлар лицейын укып бетердем. Безнең өчен татар теле бик мөһим. Бүгенге көндә аны саклау өстендә, аны үстерү өстендә эшләргә кирәк. Һәм шушы диктантта үземнең көчләремне сынап карарга булдым. Мәктәп еллары күптән артта калды инде. Былтыр катнашу миңа зур шатлыклы вакыйгалар калдырган иде. Бик матур гына шара итеп үткәрдек. Бу лицей интернетта гомумән татарча диктантка түгел, зур бәйрәм, татар туган тел бәйрәме итеп үткәрелә. Шуңа күрә бу елгысында чакыргач, мин бик сөенеп, шатланып шушы чарага килдем. Катнашучылар Габдулла Тукайның бәхет әсәреннән үзек язарга тиеш иде. Диктантны язучы Факил Сафин укыды. Һәм ул барысының да аны яхшы билгеләргә язачагына өмет белдерде. Текст катлаулы түгел, акциянең мөһим миссиясе татар телен саклау. Һәр ел сайын без мәктәпләрдә шундый диктант үткәрәбез. Мин күпчелегендә диктантны әйтеп торучы булып торам. Һәм әйтергә кирәк, менә әтиәниләрнең, җәмәгатьчелекнең бу эшкә бик зур игътибар биреп, җыелулары, килүләре менә киләсез, күрәсез, бүген дә сыйныф бүлмәсе туп-тулы. Елдагыча без татарча диктант акциясендә бик актив катнашабыз һәм бөтен лицейбез белән катнашабыз. Шулай ук без кунаклар чакырабыз әлеге акцияга. Аларның беренчесе менә быелгы уку елында безнең белән үзебезнең Чаллы шәһәрендә яшәп иҗат итүче язучыларыбыз, шагыйрьләребез килде. Һәм инде елдагыча безнең традиция буларак уллары СВОда үлгән, сугышта үлгән әниләрне чакырабыз. Татарча диктант беренче тапкыр 2016 елда узды. Бүгенге көндә акция Россиянең 74 төбәгеннән һәм 31 илдән катнашучыларны берләштерә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Яршолда Беларусь киеме күргәзмәсе Чаллы халкын һәм кунакларын киң ассортимент белән сөендерүен дәвам итә. Моннан тыш яңа язгы коллекцияга кышкысын 50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Сезнең Муса Җәлил урамы ile 5Б Үзәк сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Яз үз хокукларына керә, аның белән бергә Беларусь киеме ярминкәсендә шоуларны һәм кунакларны зур яңалыклар көтә. Сыйфат шул ук танылган Беларусьныкы. Представляем вам удобные туфли, которые заботятся о здоровье ваших ног. Благодаря продуманной форме носочной части обувь не давит на выступающую косточку и дает пальцам достаточно свободы для естественного положения. Гибкая упругая подошва снижает усталость стоп при ходьбе. Анатомическая стелька равномерно распределяет нагрузку и уменьшает давление на проблемные зоны. Удобная шнуровка позволяет отрегулировать плотность посадки и надежно фиксирует ногу. Беларусь киемнәренә ихтыяҗ бик зур, аларны тиз арада алып бетерәләр. Летом я летнюю обувь купила прекрасная, тоже на каблуках, комфортно. И хотя в возрасте прекрасно хожу. Как понравится, сразу делаешь. Обычно зимние покупаю, но сейчас летние. Удобно, конечно, только, наверное, легкая. Моннан тыш биредә шулай ук 50% ташлама белән кышкы аяк киемнәре сатып алырга мөмкин. Сезнең Муса Җәлил урамы 5Б Үзәк сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтәләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Новосибирский питомник предлагает смородину черную высокой урожайности с крупной сладкой и душистой ягодой. Голубику садовую с ягодой крупной, как черешня. Урожайность до 25 килограмм. С 27 апреля по 1 мая. Торговый центр «Арзан». Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием по предварительной записи 29 и 30 апреля в медицинском центре «Лекон Плюс». Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Телефон для записи 47 58 48. В стоматологии улыбка 47 13, акция. Лечение кариеса 4000 рублей.